Шлеп қызық мызық, соңғарада қызық түгіл. Фикірлеу өзгәрі, гәлінде қызық видеоларға чарсы келмей. Менә бу беренче булу нәрсә бирә, нинди юллар ача гомумән? Мен кімді олса нетәмбетімді, әбір айтам. Шәрәм ул, Шәрә түгел, киінген. Гапа дияу егетенә блогер булу идеясы каян килә ала? Мен өзімді идеал кіші деп санамаймын инде. Ничә безнең үзебезнең татарча милли вайннар юк. Безнең Татарстанда монда бер блогер да юк. Кем булып эшлисең? Менің хатыным бар, гаиләм бар, балам бар, балдагым бар дигәндәй. Бер айга менә шундый яхшы ай ди, рекламалар күп була ди, охват та зур. Иң зур алган суммаң бер ай эчендә. Менің өзіме дә жетеп өтмей. Инас, хәерле көн. Сәлам. Беренче сорау шундыйрак, әйт әле, ни эшләп қызық мызык, соңгарада қызық түгел? Соңғарада қызық түгел. Бұл тұрда енді сұраулар келгелі. Шыннандағын біріншіден енді үсәбіз, қортайабыз деп айтасы келе. Хәм енді қойшандыр менің мына бір 2017 жылларда мекен, 18-лерда мекен ялашмасам әйткен сөзді бар. Ремзил Вәлиев білән аралашқанда. Ол меңа әйттейінді мына ғымыр бойы сен алай қызық мызық болып қына, қызық видеолар чырып қына, қызық видеолар қойып қына үйренмассың деп. Оның әйткен сөздердәгін шулай тұр келейінді. Тұрмыш қазір ғойләлі болдым дегендей, ұлым бар, балам бар. Хәм енді фикірлеу өзгәрі, гәлінде қызық видеоларға чарсы келмей. Азырақ тұрмышта, мен ғымымен маңаршыда тұрмышта менің білән нәрселер барадыр, шуларны көрсетәдір еменде язылышларға. Хәм енді қазірді міне азырақ серьезныйланып кеттік деп айтымыз ғайынды, өсіп кеттік, шымлықтан да енді қызық видеолар әзәйгендір, тек олар бар-бір әлдәнеге бір шаққалы енді. Әді бір күндігіне шығардым мұнары, көптен шығарған еу еді деп, ансында язып тақиған мұнары, көптен қызық видеолар шығарған болмаған екен деп. Не үшін мен соңғарда деп айттым, чөнки әлік қызық мызыққа бетсен индилер мымнар, шаяртулар, ул татар тіліндегі юмор орнаштырып барайдың, соңғарада қызық мызық ул сенің шәхси блокқа айленіп қалды. Не үшін? Бұл жыл үсі білән, қортайы білән бәйлі мен? Бұл қортайы білән генә бәйлі түгел енді. Ең бірінші мен анда мымнар құя башладым енді өзімнің түркімге. Түркім деп айтадыр емді ол вақытта әлі блогның мәсәйкен аңлап бітірмедірек, білмедірек блогер болының. Хәм нешектір ол ақфатлар жемедір екіші, әс қаридыр е. Шындықтан анары кішілерінің қызықлы видеоларын кірте башладым енді өзімнің блогқа енді өзім ашаған видеоларыны. Хәм тұра бара өзім чыра башладым. Хәм шынсын аңладым, өзім чыра башлагаш, қараулар көбірек бола. Кішілерге, менің өзімнің шәхси брендіні арттыру үстінде көбірек ішті башладым. Шыл сәбәплі де ол менің шәхси блогқа айданып қалды. Мымнарға келгенде олар ВКонтакте түркімінде мен хаманда шылық мымларын қойып отырам. Бұл танау үшін де керек? Әлбәтті. Сені бітін қа көрелер, білелер? Шылай. Танаулар таный? Өзімнің кезіні таныту үстінде ішли башлауының нәтижесідір деп айтамын. Мені өзім шәхси блогқа айданып қалуыны. Да, сен бүгін ничего такая. Шулық мәселен рекламный брендлар сен ашыққанда да оларға шәхси кіші болу теге құлайырақ, мұхимирақ деп айтымен. Мына недер группаға қарағанда, әгер де сен шәхси личность недер не бар екен, ол вақытта енді рекламателер де сенға екінші түрлі қарайлар. Менә үсеш турында сөйләшә башладык. Хәмдә сорысы килә инде. Сез бит син һәм Ринат беренче татар блогерлары булдыгыз. Менә бу беренче булу нәрсә бирә? Нинди юллар ача гомумән? Нәрсә бирә дип мин гомумән үземне алай бер кашында әйткән юк. Мин беренче татар блогеры дип, беренче башладык дип әйткән бар инде ансын. Беренче башладык дип әйткән бар. Үземне теге беренче татар блогеры дип бер кашында әйткән юк. Чөнки Ринат күбрәк әйтә инде бу сүзне. Ул шулай ук бу теге спорный сорау инде. Ни өчен дигәндә аңарчыдагы YouTube платформаларында Фәрхәтләр бар иде. Шулай ук түрлі жыжыларда да бәлки болғандыр ол өзінің блогын алып барышылар. Шулық ВКонтакте сахифаларында һәр платформада менің ойлауымша енді өзінің блогын алып барышы кішілер енді аңаршыда болғандыр ол. Шуңа күрә бұл бірінші деп айту шәхсән менің үшін бір нәрсе дә бермей. Шуңа күрә мен өзімнің алай деп әйткәндә юк теге. Менә син бит Кукмарадан, вакыт авылыннан әйме? Авыл егетенә әле шәһәр егетләре аңлашылалар. Блогерлар булу идеясы кайдан килә әйме? Интернет бар шәһәрдә, авылга бит азрак соңрак керде. Гапа дияу егетенә блогер булу идеясы каян килә ала? Бұл бик қызық сұрау һәм оңайсыз сұрау менің үшін. Идеясын қойған келген
Әйтә дә алмыйм инде. Иң беренче мин бит инде башладым ВКонтакте төркеменнән. Ул вакытта татар төркемнәре юк дип әйтергә дә була. Кызганычка каршы, һәм инде менә без шул беренче башта анекдотлар куеп утырадыр идек. Мемнарның нәрсә икәнен белмидер иде ул вакытта. Бу 2010 еллар микән соң инде бер 10-11 ел элек инде. Аннары шул мемнар дигән нәрсәләр килеп чыккач, без барыбер теге бүтән группларны карыйсың бит инде. Аха, монда мем дигән нәрсә килеп чыкты. Нәрсәсен бу эзлисең, карыйсың. Әйдә татарча ясыйбыз менә. Шулай итеп Дусмалай белән, Мансур дигән Дусмалай белән бергәләп куя башладык инде. Аннары үзем генә куя башладым инде. Һәм бу блогка килгәндә инде, ялгышмасам 2017 елда Казанга килделәр Мәскәүдән блогерлар. Без ничектер шул очрашуга килеп эләктек инде. Ринат белән һәм уйлап йөрдек. Нишләп әйтәм, Мәскәүдән блогерларны монда чакыралар, ә безнең Татарстаннан монда бер блогер да юк. Шуннан барлыкка килгәнне инде бу. Идея дип әйтим. Гомумән ирод блогерлар әз бит алар. Күбрәк хәзер безнең кыз кешеләр бит инде блогта. Шуңа да теге кемдер әйтә инде менә иродлар әз булгач, ир-егет блогерлар әз булгач, сиңа шуңа күрә кеше күп язылган дип әйтелгән фикерләрне дә ишеткәнем бар инде. Менә гомумән блогерлыкны тулайым алсак, татар блогерларын бүгенге көндә заманча сүз белән әйтик, алар күбесе ниндидер трэштан ерак китә алмый. Ул шул ук руслардан копировать итеп алып кую, һаман шул чит иленә тәрҗемә итү, кызык булмаган ниндидер вайнар төшерергә тырышу. Ни өчен шулай бу? Нишлә безнең үзебезнең татарча милли вайннар юк? Бармалар, кайдалар? Алар бар иде моннан бер 3-4 ел элек, бәлки. Булат право дигән ишеткәнегез бардыр бәлки. Ул менә төшерәдер һәрбер, мәсәлән, миңа ошыйдыр инде аның форматы, төрле ситуациялар. Мәсәлән, Азнакай районында ничек сөйләшәләр, һәрбер безнең районнарның ние бар бит инде, диалектлары дип әйтик, үзләренә хас булган сүзләр, үзләренә хас булган әйтемнәр, ничектер һәрбер район аерып тора торган ниндидер фишкалар бар инде. Шул фишкаларны ясап, ул үзенең инде бер видеода берләштерәдер инде. Мәсәлән, бер ситуация, һәм мәсәлән бу ситуациягә Азнакайлар ничек карый, Купмаралар ничек карый, Балташлар ничек карый. Ул миңа бик шидер, бу бик ул вакыт өчен бик оригинал ни дип әйтәсе килә инде. Формат. Һәм бүгенге көндә минем ялгышмасам андый форматта эшләүче һәм син әйтеп үткәнчә менә шушы татарларга туры килеп аерылып тора торган вайннар төшерүче андыйлар юк та дип беләм. Бу Булат Браво белән нәрсә булды? Хәзер шамыймы? Булат Ул да югалды бу, эреде кебек. Югалмады, ул рус теленә күчте. Менә шул эреп юкка чыкты татарлар арасында. Ну, татарча контенты юк аның хәзер. Татарча контенты юк, но әгәр дә ул нәрсәдә булса татар телендә бер татарлар тематикасы белән бәйле бер нәрсә төшереп ала икән, аның охватлар күтәрелә. Менә хәзер бит инде TikTokта тренд бар, анда ничектер байтып бийләр. Син күргәнсеңдер, бәлки юктыр. Һәм ул шул трендны әйтте. Ну, төшергән иң беренче булып инде менә хәзер бөтен TikTok шулай силкенә, ә татарлар уже 500 ел шулай бийләр дип инде. Ул видео ялгышмасам инде аның TikTokында 3 миллион просмотр җыйган. 3 миллион карау. Татарча контент куйгач, охват күтәрелгәч, ничек русча контентка күчергә буласың? Белә торып, үзеңнең аудиторияңны киметеп. Менә аның башына кирип, аның уйларын укый алсам, мин бик бу җавапка әйтер идем инде. Ул Мәскәүләргә танылырга теләгәндер инде. Шулайдыр инде. Күбрәк әйтәләр бит инде менә. Мин теге шәхсән аның белән дә аралашканым булды. Шулай ук башка таныш блогерлар да рус теленә күчкән блогерлар белән дә аралашкан булды. Алар инде әйтәләр, күбрәк кешеләрне җәлеп итәргә инде үзләренә. Ну, мин инде әйтәм үземнең фикерне, әйтәм, әле сез татарларны башта җәлеп итеп бетерегез үзегезгә. Әле анда 50 мең язылучы җыялар дагын, всё, без уже чиккә җиттек. 40 мең ничә мең җыялар да, татарлар ничә миллион кеше җиризен дә әйтәм. Сез башта татарларны үзегезгә җәлеп итеп бетерегез. Аннары инде уйларга була теге башка ниләрдә, башка милләтләрендә ген үзегезгә каратырга инде. Үзегезнең видеоларны каратырга җәлеп итәргә дип. Бу теге Ивам инам нәтиҗәдә никому. Шулайрак булып чыга я. Син бер интервьюда әйткәнсең, сиңа менә татар блогерлары халыкка якын мәсьәләләрне күтәрелми дигән сорауга син башта халык үзе күтәрәмесең бу мәсьәләне дип җавап биргән. Нишләп шулай, нинди фикердәсең, нишләп мондый фикердә? Бу ялгышмасам Ялкын журналына бирелгән интервьюда иде бугай. Монда ул вакытта ниндидер шундый сүзләр барадыр. Без менә блогерлар шулай әйтмиләр, блогерлар булай әйтмиләр. Бу тел мәсьәләсе буенча бараймыз шунда. Biz birinchidan shu til masalasına kelsek tagin, bizning endi tatar tilinde blogni olib boruv ham tatar blogerlarining barligini ko'rsatib, bu уже zo'r ish deb sanayman. Endi ham necha yil bizning bilan boshlagan blogerlar endi orasida deyarli rus tiliga ko'chib ketgandir ha.
Біз шул Ринат Білекеу қалғанбыздар инде. Ол вақытта бірінші блогерлардан татар тілінде алып барушы командагын. Халық теге бізге ничектер аларның таләпчән булулары, бездән нәрсә таләп итүләре ул дөрестер дә инде. Ни өчен дигәндә без теге публичный кешеләр җәмгыятьтә ниндидер простой язлы, ну, ничек дип әйтим, гади кеше дип әйтә дөрес булмый инде. Гади караучыга, интернетта гади карап утыручыга караганда без бераз югарырак урында утыра торган кешедер. Һәм шул сәбәпле булгач, җәмгыять фикере формалаштыра аласыз. Шуңа күрә дә бездән шундый сорау бардыр инде ул. Нишләп шулай эшләмисез дип. Бу интервью ялгышмасам шулай ук бер 3-4 ел бирелгән иде буга инде һәм минем инде әйтеп үткәнемчә блогта үзгәрде, мин үзем дә үзгәрдем. Хәзер инде без башкачарак. Гомумән тагын шундый мәсьәлә бар бит әлеме? Үзен мин татар дип күкрәк кагып йөргән блогерлар татар халкына карата төрле һөҗүмнәр булганда каядыр китеп югала. Бу куркумы? Нәрсә? Әйтик шул ук Башкортстан. Менә хәзер халык санын алып бетте. Башкортстанда бит инде вазгыятны барыбыз да беләйме, татарларны башкорт дип яздыралар. Шул вакытта бер блогер да үз фикерен белдермәде. Бу бәлки ике милләт арасында менә шу чыккан ниндидер микро низакны тагын да бәлки зурайтмас өчендер. Чөнки, мәсәлән, шәхсән минем язылышлар арасында беренче урында инде Татарстанлылар турса, икенче урында Башкортстан. Бу бит тагын да яхшырак. Дуслыкка чакырырга. Ике дус милләт күбрәк язылгач. Юк, менә шушы низакларны сөйләү һәм шушыларны күрсәтү, менә шундый хәлләр булган дип, бу бәлки тагындагын кызган табанын тагында кыздыру булып чыкмый микән дип уйлыйм мин үземчә. Бәлки ялгышамдыр. Инстаграмда кызык-мызык аккаунтына язылучылар акрынлап 200 меңгә җитеп килә бит инде бүгенге көндә. Җитеп килә. Хәзер авыррак җыйлайны хәзер баштагы белән чагыштырганда аудиториялар башта шул контент хисабына бик көчле киләдер язылучылар. Көненә 5000 мең язылучы киләдер. Хәзер андый ахватлар казанча каршы юк инде. Көненә ничә кеше языла? Менә мин күптән түгел генә башлап җибәргән без татар флешмобы. Шул флешмоб вакытында көненә бер 300 кеше языла башлады. Ә булай 100 тирәсе, 50 тирәсе. Анда бит әле язылучылар бар, сызылучылар бар. Шуларны чагыштырып караганда инде менә чиста язылучылар шул 100 кешегә стабильный барадыр инде. Менә шу флешмоб вакытында күбәйделәр, чөнки анда барлык катнашучылар мин конкурсның шартлары итеп куймаган булсам да, мине билгеләделәр мине. Рәхмәт аларга. Шул сәбәпле инде миңа да менә яңа аудитория килде. Әзрәк теге аудиторияны яңартык дип әйтәсе килә. Димәк, син бит әле менә төрле татар чараларында да катнашасың. Бу шул язылучыларны җәлеп итү максатыннанмы? Максат түгел инде ул. Шулай ук менә анда үзеңне күрсәтү, үзең турында сөйләү, әлбәттә яңа аудиториялар алып килә инде. Без мәсәлән синең белән коллаборация була инде. Синең аудитория әзрәк миңа килә, минеке кызыгып инде сиңа китә дигәндәй. Ну, максатларның берсе дип әйтик инде монысы. Әйе, шулай дисәк тә була. Менә аккаунтыңа 200 меңгә җитеп килә дидек, ала бирсә инде ул артып та китәр. Моңа инде без ышанабыз. 1 миллионга да җитсен. Амин. Бер реклама күпме тора? Менә 2019 елда син әйткәнсең шул интервьюда, мин карауга карап билгелим. Реклама бәясен карау яхшы булса 3000 нан алып 5000гә хәтлек бер история бәясе. Хәзер ничек бүгенге көндә? Хәзер шулай. Карауга карап. Караучылар аз булса, мәсәлән, 1000 кеше карый. Ну, 3000 да төшермәйм инде барыбер. Караучылар килсә. Ул вакытта 1000 булган. Ул вакытта бәлки. Хәзер әзрәк кенә арткан. Әзрәк арткан. Бу бит историялар турында сүз бара. Сторислар, пост. Пост шулай ук төрлечә инде. Шыга бәясе кайдан? Лентада ахватлар ничектер стабильный бара инде. Анда мәсәлән 100 меңләп кеше стабильный карап бара инде һәр постны. Анда шыга бәя кайдан? Нинди рекламодатель сиңа килә? Крупный зур компаниялар килә икән, мәсәлән, федеральный уровеньдагында, Россия уровеньдагылардан әлбәттә акчаны күбрәк сорыйсың инде. Чөнки аларның беренчедән бюджет икенчедән минем блогка да бик тур килеп бетми дип әйтәсе килә. Аларның инде барыбер теге татарча үзебезнең Татарстан әйберләрен реклама ясаганда инде аларга ничектер икенче төрле карыйсың, үзеңнең блогка туры килгән әйберләргә икенче төрле карыйсың һәм инде аларга әлбәттә түбәнрәк бәя куясың. Гомумән Россия дәрәҗәсендәге компаниялар еш мөрәҗәгать итәме?
Булгалый. Әйтик, мәсәлән, алыйк, бу реклама түгел, мисал өчен генә Audi машинасы. Машина брендлары юк. Әйтик, мөрәҗәгать итте димә, күпме сум булачагына реклама? Бер пост. 30. 30 мең. Ничә 300 түгел. 3 миллион булса реклама. Минем битимдә язылышлар санынан чыгара кирәк. Беренчедән андый зур компаниялар чыкмаячак. Audi, машина компаниялар дип әйтгәндә, алар чыксалар, анда 10 миллионлык блогерларга чыгалардыр, алар хәтта 1 миллионлык блогерларга да чыкмыйлардыр дип уйлыйм мин. Минем шундый фикер, бәлки ялгышамдыр. Кемнән чыкканы бар? Яндекс, Сбермаркет, Сбербанк, Юла, шундый платформалар. Бер айга, менә шундый яхшы ай ди, рекламалар күп була ди, охват та зур. Иң зур алган суммаң бер ай эчендә. Иң зур алган сумма 170 тирәсе, наверное. Бер айга име? Яңа ел алдыннан узган ел. 2019 елда интервьюда 50 генә мең булган. Үсәбез. Әйтәм, шәхси бренд өстендә эшләү үз файдаларын китерә. Гомумән, бу блогны башлаганда мин күз алдына китермидерим. Акча эшләп буласын. Гомумән, ВКонтактеда башлап җибәргәндә мин интернетта акча эшләп була дигән әйбергә күз алдына китермидерим, чөнки без авыл баласы. Кичкенәдән мин 4нче класста укыганда ялгышмасам, инде колхозга эшкә чыгадырым. Дигән җавап бирергә, шул вакыттан бирле аннары ничә еллар буе колхозда көттем. Колхоз көтүен инде, хуҗалык көтүен түгел, нәкъ менә колхозныкын. Нинди генә эшләрдә эшләмәдек. Студент вакытта да инде стройкаларда, тәрәзәләрдә куеп бирдек, кирпичтә ташыдык анда, грузда ташыдык, грузчикта булдык, мебельдә ташыдык дигәндәй. Шуңа күрә мин гомумән интернетта акча эшләп була дигән әйберне күз алдына да китермидерим. Һәм тормыш менә шулай ничектер әйләндереп салды инде барсында. Шундый мөмкинлекләр бирде. Син әйтеп киттең, блогерлыкта түгел, менә шушының белән шөгыльләнә башладың 10нчы елда. Якынча дидең, әйме? Менә шушы 11 ел эчендә блогерлыктан кергән акчага алган иң зур әйбергә хәтерлисеңме? Бу соңгы арада да Иң беренче кергән акчага, ВКонтактедан кергән акчага мин алдым, ялгышмасам, 14нче елларда, 13тә ноутбук. Мен даже ноутбукта юк иде ул вакытта. Мин мемнарны ясыйдырым телефоннан яки апайның ноутбугыннан. Өйдә компьютер бар иде. Но мин Казанда студент булгач инде Казанда миңа ясарга кирәк иде. Мин алдым 27 меңгә ноутбук. Бу ноутбук команда исән әле бүгенге көндә. Бик каты тормозит итә, аның белән эшләп булмый, но мин аны шул истәлек итеп саклап тотам инде. Булай менә телефондыр инде. 100 мең. Юк, 100 мең түгел, 65 микән. 11 ел алдым. 11? 11. 12 чыкмаган, или чыккан микән? Чыккан идер, наверное. Хәзер менә 13 чыкты, алыштырырга уйлыйсыңмы? Мин гомумән iPhone-га бик авыр күчтем дип әйтим. Мәгәр шәкел Samsung-та йөрдем һәм менә декабрьдә 1 ел була iPhone алганга. Пока әле яңа бит телефон, нормально. Эшли төшерә, миңа барса да теге ничек канәгатьләндерә. Күп кенә блогерлар кебек яңа модельләр артыннан куймыйсың. Юк, нәрсәгә соң? Үз функцияләрен үтиме, башкарамы? Әлбәттә. Камера сәйбәт. Анда шул 13тә нәрсә аерыла инде. Тагын киношный эффект белән чыгара торган камера инде. Размывать итеп төшерә артка фонны и все. Бүтән аерма юк дип беләм. Менә миңа пока это тормозить итми, әйбәт төшерә, ватылмаган бер җире ялт итеп эшләсен, алай ни артыннан куймыйм. Яңа телефон чыкты дип мин теге вообще шаккатам кешеләрне. Ярар, блогерлар чират торып алсыннар инде, мәсәлән, iPhone 13-не, анда ничә көннәр чират торып алалар бит инде iPhone-ларны. Андый нәрсәгә вообще шаккатам мин. Ярар, блогерлар ала, чөнки ул аларның ипи дип әйтик инде. Телефонда акча эшлиләр. Когда простой кеше аны ала, һәм ул үзенең блогын алып бармый, телефонга бернинди кирим китерми, һәм алар шул машина бәясендәге ул акчага машиналар алып була 150 меңнәргә. Минем башкасы ибетми. Андый әйберләр. Кредитлар алалар. Кредитлар. Еллар буе түләргә. Еллар буе. Кеше квартира төлей, не төлей, машина төлей, анда iPhone-га төлейләр. Ул тоже. Ну, һәрбер кешенең теге үзенең нәрсәләре дип әйтим инде. Шәхси таләпләре, аларны, значит, башлары сорый. Шул кирәк, йөрәк сорый, бәлки йөрәк. iPhone 13 чыкты бура. Мин, теге тренд артыннан куучылар бардыр инде. Кешедән калышасы килми, андый әйберләрдән чыгып та алышлар бардыр дип уйлыйм инде. Аның өчен генә шулай кредитларга бата-бата 150 меңгә телефонларга
Не стоит деп ойлаймын сезгә киңәш. Акыллы булыгыз. Блогерлык темасын дәвам итик. Үзеңнең менә бүгенге көндә күзәтеп бара торган блогерлар бармы? Бу татар блогеры булмаса да ярый, башка блогерлар. Кайсы платформада? Инстаграмда алык. Инстаграмда мен 500 кешегә язылган анда. Күзәтеп барырга тырышам. Булай аерып әйтә алам инде кемне яратып карыйм. Гөлназ Сафарованы, аның Аны блогер дип атап буламы? буладыр дип уйлыйм. Мин шәхсән менә кызык әйбер инде biz әйтеп үткәнчә флешмоб эшләдек инде. Артистлар да кушылдан да мин үземнең лентага керткәч, ул видеоны инде флешмобның видеосын анда флешмобның максаты нәрсәдә? Һәрбер кеше әлеге флешмобта катнашкан, анда основном артистлар һәм блогерлар инде бөтенсе дә ниндидер татарлыкны күрсәтүче предметны бер-берсенә тапшыралар. Мәсәлән, мин бияктан алам дагын, биякка тапшырам түбәтәйне. Бияктан түбәтәйне алам, биякка түбәтәйне тапшырам. Һәм шул видеоны үзем лентага керткәч инде язып куйган идем. Менә татар блогерлар белән әйтәм, шундый флешмоб эшләдек әле, карагыз. Айваз Садыров комментарийга язып куйган, Илназ Сафирин атмыш әйтеп, менә син дә блогер булдың дип инде. Мин яздым инде, әйтәм, шәхси ул бит инде блогын алып бара барыбер үзенең. Ниндидер видеолар төшерә, ниндидер контент эшли ул, барыбер үзенең блогы өчен, үзенең Instagram өчен. Һәм шуңа күрә үзенең блогын алып баргач, әйтәм, блогер була бит инде, кем булсын? Җырчы да була, блогер да була, әйтәм. Шул ук Лилия Хайруллинны да алсак, ул күпме контент эшли үзенең блогы өчен. Шулай ук аны да бит инде җырчы гына дип түгел, блогер дип тә әйтеп була. Бүгенге көндә блогер сүзе ул Бик размытый кебек тоела. Размытыйдан бигрәк ул уже ят сүз түгел. Элек, мәсәлән, мин шәхсән үземә дә миңа әйтсәләр, син блогер дип, миңа ничектер ят шикелле иде. Эшсез кеше дип, нәрсә кеше дип уйлыйлар теге шундый, ничектер ят иде, тем более әйтеп үткәнчә мин авылдан чыккан була. Һәм минем өчен чит сүз иде, һәм миңа алай дип әйтүләре шамыйдыр. Бүгенге көндә бик рәхәтләнеп кабул итәм. Аны бит рәсмиләштерергә дә тәкъдим иткәннәр иде. Налоглар түләп барыр өчен син моңа караш ничек? Бәлки минем мәсәлән шәхсән үземнең эшем бар. Һәм ул эштә мин бик күп налоглар түләйм, шуңа күрә. Монысы түләмәсә дә ярыймы? Хәтта бу. Сораса түләрбез мәсәлән да. Безнең инде шул хәтле теге рус блогерлары шикелле миллионлаган акчалар керми дип әйтәсе килә. Тагын нинди блогерлар бар? Карап барганмы? Әйе. Сафарова булды, Хайруллина дип шок дигән дәме. Тагын аерып кенә әйтергә басың инде. Шул Айваз Садыров инде бик ошый аның язулары. Мин гомумән журналист булган кешеләрне карап барырга яратам. Ни өчен дигәндә, алар җөмләләрен дөрес итеп төзиләр, матур итеп төзиләр. Аларның тел байлыгы көчле. Һәм ничектер алар, менә мин үзем дә әйтәм инде, журналист буласы калган. Журналист булсак, без инде икенче дәрәҗәдәге блогерлар булыр идек. Соң түгелме? Бәлки соң. Соңдыр инде, соңдыр. Хәзер күбрәк гаилә мәшәкатьләренә шумган кеше мин. Шуңа күрә укуларга кереп алай нәрсәдер өйрәнеп, нәрсәдер эшләп авыр бирелер дип уйлыйм. Андай эш. Чөнки күбрәк вакытымны хәзер блог белән дә түгел, күбрәк мин вакытымны улым белән үткәрәм. Әйтеп киттек менә ошаган блогерларны, бар бит шундый блогерлар, бер кирип карыйсың да, бетә мин бу аккаунтка кермим. Менә шундый котышкыч контентлы блогерлар бармы? Бездә булсын, ил күләмендә булсын. Мин кемдә булса, нитәм бит инде, әйбер әйтәм. Ну, бу синең шәхсән фикер бит инде. Димәк, андый кешеләр бар. Мин бар. Мин теге әйтә алмыйм инде, котышкыч дип. Ну, шабытмый. Ну, миңа шәхсән миңа андый тематика шамый. Шәхсән миңа андый треш шамый. Бу Илюса исемле кыз, Мамадышныкы. Мин теге не в обиду әйтәм, аның язылышлары бик күп, бик актив, аны яратучылар бик күп. Шәхсән менә мин кирип карадым, аның нинди контент эшләгәнен, һәм минем күңелемә ятмады. Нәрсә эшлисең, нәрсә? Кирип кара. Юк инде мин аны табылмаска да Төрле видеолар төшерә, треш пранклар, әниләре белән, ниләр белән шундый. Шәрәм ул. Шәрә түгел, киенгән. Нәрсә саңа да примерно берәр видео истәтү? Миңа кызык булып китте дә. Истәтү күптән караган дип, менә шул әллә кайчан кирип караганнан соң бүтәнчә кирип караганым юк. Ты что, это меня снимаешь? Ты что, это меня снимаешь, что ли? Не снимай меня. Не снимай меня! Хотя нет, снимай. Я же красавица. Снимай. Тагын кемнәр бар? Тагын. Булай мәсәлән исемләп аерым әйтергә авыр инде ул. Шул менә кемдер анда әгәр дә берәр кешедә күрәм икән, мәсәлән,
шул ук мин мәсәлән ул блогерны яратып барган булсам да, әгәр дә күрәм икән анда берәр начар әйбер рекламалаганны, мәсәлән, ишемлекләр берәр инде анда спорт ставкалар, нәрсәләр, шундый тематика казинолар. Мин андый кешедән тоже, карамаска тырышам инде. Сызылам дагын, әйтәм, бу шундый юлны сайлаган икән, үзе барсын, мин аны карамыйм. Аңа ахватлар ясамыйм дип дигән идем инде. Реклама дигәннән менә бу ишемлекләр, ставкалардан тыш син үзең нәрсә бер кайчан рекламировать итмисең? Гомумән кулланып карыйсыңмы рекламировать итер алдыңмы? Җибәрсәләр карыйбыз инде. Күп рекламалаучылар җибәрә инде. Башта, мәсәлән, әйтәләр, үзең эшләп кара, үзең кулланып кара. Ул вакытта теге әгәр дә ошаса, эшлибез синең белән дип инде. Шуңа күрә күбесе, менә әгәр дә шундый рекламалаучылар була икән, мин аларны вообще ни дип уважаю, хөрмәт итәм инде. Андый рекламалаучыларны үзләренең продуктларын җибәреп, безгә тикшерергә биргән. Күбрәк шулай тикшереп карап итәргә тырышабыз инде. Нәрсәне бирмисең менә бер кайчанда? Шул син әйтеп үткән списоктагы әйберләр инде. Булай яңа әйбер тагын нәрсәстәргә була, белмим дигән. Ишемлекләр, ставкалар, Ишемлекләр, ставкалар, тәмәкеләр. Андай әйберләр чыга, рекламага һаман да мин инде бер заман чыкмый башлаганнар 1-2 ел. Хәзер менә тагын күренә башладылар. Мин һаман да андый нәрсәләргә ягын килмим инде. Син үзең дә әйтеп киттең, кичкенәдән эшләп үсүең турында, именно нәкъ менә физик хезмәт белән үсүеңне һәм бүген дә син блогер булуына карамастан, бездә бит ничек принят. Кеше блогер икән, ул бөтен бер кайда эшләми, аян күтәреп диванда ята рәхәтләнеп. Син юк, син блогерлыктан тыш әле гадәти рәсми эштә дә эшлисең. Көндәлек эштә. Көндәлек эштә кем булып эшлисең? Әйдәп баручы белгеч. Нәрсәнең әйдәп баручы белгече? Төрле проектлар. Ага. Алып барабыз, ясыйбыз, продвигаем, реклама ясыйбыз. Безнең компания, мин әлеге эшкә килдем 2016 елда ялгышмасам. Аңарчы эшлидерим электромонтер булып. Багана башыннан мин гел әйтәм инде, багана башыннан мин алып чыгып киттеләр, әйтәм, шундый җылы офиска менә утыр дип алып килеп утыртып куйдылар. Анда килеп ләгүнең дә сәбәбе ВКонтактедагы кызык-мызык төркеме мине шуннан күреп алдылар. Һәм шул иң беренче тәрҗемәче булып эшләдем анда. Рус теленнән татарчага, татар теленнән рус теленә тәрҗемә итәдерим. Бүген көндә инде әлеге вазифаны башка кеше башкара. Минем урынга инде ул эшкә бүтән кеше алдылар. Мин шушы блогер буларак танылып киткәч инде һәм бүген күбрәк шул идеялар белән инде уйлыйбыз, ясыйбыз, сызабыз дигәндәй. Кайдан күбрәк акча килә? Блогерлыктан Эштән. Эштән күбрәк килә. Блогерлыктан килгән акчаларны санасаң, ничектер ул нестабилен дип әйтәсе килә инде. Гел бер төрлегенә бармый. Мәсәлән, әйттем бит, яңа елдан шул хәтле килгән булса, башка айлардан да вообще 10 мең дә килергә может, 15 мең дә килергә может. Ул стабиль әйбер түгел. Һәм инде бүген көндә ул блогерлык белән генә яшәү бер кая да эшләмичә авыр. Гомумән татар блогерларны дип әйтәсе килә. Гаиләле кешегә аеруча. Әлбәттә. Квартира түлисе бар. Шул ук. Һәм ул бит менә башка блогерлардагын карыйсың. Төп, мәсәлән, минем шикелле официаль эшләре булмаса да, алар я сетевой бизнеста, я башка бизнеста, я аларның ирләре какой-то нефтяной компанияда эшли. Шуңа күрә теге кешеләрне, блогерларны теге блогтан гына акча эшләп яталар дип уйлау бик дөрес фикер түгел. Барыбер нинди дә булса, бүтән чыганаклары бар. Чөнки блогерлыктан акча эшләү ул нестабильный бер бүген көндә. Татар блогерлар өчен, русларныкы бәлки бүтән төрледер. Күчәбез шәхси тормышка. Гүзәл белән гаилә коругызга сезнең 2 ел булды. Ялгышмасам, сез озак йөришеп тормадыгыз бугаймы? Юк. Ничек шулай килеп чыкты ул? Тик шулай килеп чыккан, йөрәк шулай кушты инде. Мин йөрәкне тыңлыйм. Йөрәк нәрсә куша, шуны эшлим. Сузмаска булдым инде, чөнки моңарчы булган мөнәсәбәтләрдә димәйтим инде, гүзәл әхлаклы булган мөнәсәбәтләрдә менә зак йөрелә дигән, аннары ничектер арып та китәсең, вакытында икенче этапка күчеп калырга дип саныйм инде мин. Шунлыктан ашыгы булмады инде. Шакты йөрелде бары гүзәл белән дигән. 1-2 ел булмаса дагын йөрелде. Монда кешеләр язган. Әйтергә кирәк башта, гүзәл бит ул татар кызы 2018 бәйгесе җиңүчесе, әйме? Һәм менә монда язылган. Үзенең картайган көнендә яшь кызны эләктереп калды дип комментарий язган булган бер кулланучы Instagramда. Әйе. Безнең 2 яшь аермасы. Нинди картайган көнендә. Ничек менә шулай
дип язалар. Ул минем турында түгелдер бәлки. Синең турында инде бу Instagramдан алып. Белмим шул, миңа өйләнгәндә 25 яши. Картайган көнде Гүзәлгә 23 яши. Безнең 2 яшь аерма, ул хәтле Бәлки шул җиңүчегә өйләнгәч шундый фикер туганыр. Белмим шул, но безнең танышы шул татар кызы ниннән килеп чыкты инде. Әле әйтәсе килә, Шуннан яңалыкны күргәннән соң мин аңа яздым. син бит өйләнгәч тә шундый матурлык бәйгеләренә йөрисең, Гүзәл куркмыймы? Яз Гүзәлендә булдың син күптән түгел. Юк, нәрсә курыксын инде ул. Анда җиңүче булырга может бит. Минем хатыным бар, гаиләм бар, балам бар, балдагым бар дигәндәй. Тугры ир. Әлбәттә, әлбәттә. Көнләшергә бердәген ни биргән юк, повод биргән юк. Аннан соң син өйләнгәч, күп кызлар бит инде ах итте. Сиңа өметләр баглап йөргән кызлар булган. Отпискалар китте. Отпискалар китте. Күптән 200 меңгә тулган инде, Күптән туган инде. Гүзәл сиңа туры килми дип язучылар барлыгында син әйткән булгансың бер интервьюңда. Гүзәл менә бу шырны ничек кишерде авыр бит ул. Андай берләрне ишетү, күрү. Яисә ул игътибар итмәйме андай бер? Юктыр, игътибар итмидер. Мин чат алай дип әйткәнне хәтерләмим, чаттыр. Интервьюда булган мондый сүзләр. Хәтерләмим бердә. Бу шул безнең өйләнешкән вакытта булган эшләр, 1-2 ел элек мискә төшми. Юк, ул алай игътибар бирми андай берләргә. Гомумән хәзер андай нәрсәләр язучылар юк бугай инде. Башта кешеләр көнләшәдер инде. Левый аккаунтлардан теге язалар иде инде. Шулай дип начар әйберләр инде. Мин теге артык үзем дә моңарчы да игътибар биргән юк. Моннан соң да игътибар бирергә уйламыйм андай берләргә. Ә син мондай комментарийларны, сообщенияларны, хатларны җавапсыз калдырмыйм дигәнсең. Ул ничек? Нәрсәләр язайың син аларга? Рәхмәт дип. Юк инде рәхмәт дип язмыйм, хотя бы теге бармакны булай булса да куям инде. Хәзер дим җайлы теге җавап, гомумән җавап биреп утырырга вакыт юк икән. Лайкка басып чыгасың сообщениягә, и бу күрсәтә, мин сине күрдем. Молодец дип. Үзеңнең фикереңне җиткердең, мин күрдем, борчылма, тынычлап ятып йокла. Ялгышмасам, син Ринатны туеңа чакырмадың. Нишәп? Ул да мине чакырмады. Сез бит дуслар дип белә. Юк, дуслар дип, монда бит инде шәхсән мәсәлән безнең туйда 25 кеше иде. Ничә кешене чакырдык, бөтенесе килде. Ринат чакырылмады. Һәм сөйләп бетерәм, һәм туй залының шикләре бар. Анда 200 кешене тыгызлап тутырып булмый. Беренчедән никадәр генә чакырырга теләсәң дә дусларны. Чакырылды иң якын дуслар, минем балачактан бергә уйнап үскән дуслар. Курсташ 2 дус малай. Минем яктан дип әйтәм инде. Һәм якын туганнар. Беренче буын, икенче буын һәм өченче буын туганнар. Дүртенче буыннар, анда менә чит туганнар уже чакырылмады дип әйтәсе килә. Гүзәлнең әнисенең 11 бер туганы бар. Менә син шуннан күз алдына китер. Без бит инде менә двоюродныйларны чакырмыйча, теге дусларны чакыру шулай бик дөрес әйбер булмый дип әйтәсе килә инде. Шунлыктан теге шикләүләргә менә шулай сыештык дип әйтәсе килә инде. Ә ул сине нишәп чакырмады икән, ничек уйлыйсың? Сез сөйләшкән юкмы бу турыда? Юк. Нишләптер бу турыда аралашкан юк. Ә тормышта сез аралашып яшисез, мәсәлән, бер-берегезгә кунакларга йөрү, мунчаларга бергә барып. Алай кунакларга йөргән юк инде. Но менә шул мәсәлән безнең ничек дип әйтик, совместный проектлар булганы бар инде, бик яхшы дигән. Бу беренче ел элек булды инде, 18-нче, 19-нчы елларда микән, елын хәтерләмим. Без Татарстан районнары буенча йөрдек инде. Һәм шунда инде маршрутны шулай төздек. Минем гаиләгә кайтып танышабыз анда, Күпмарага инде әниләр белән һәм Ринатның гаиләсе янына кайтып танышабыз. Шулай мунчалар кереп, шашлыклар пешереп, бергә шулай утырдык, күңел итеп инде. Болай низаклашып алган вакытларда булды инде. Безнең арада. Вот хәтерләйм дә инде. Нәрсә турында икән, ну андый моментлар булды. Бәлки вот Ринатның туй вакытында безнең шул аралашмыйча торган вакыт булгандыр. Андый низаклар булган, чыккалап торды, но хәзер 1-2 ел андый ниләр юк инде, низаклар юк, тфу-тфу. Менә Ринат дигәч, сезне бит инде чагыштырып карыйлар. Татар малай, кызык-кызык бар. Бутыйлар да кайчакта. Әле бутыйлар түгел. Хотя без ике противоположный кешеләр дип әйтик. Әле мин интервьюга әзерләнгәндә дә миннән коллегалар сорый, кем киләсең гаделәнгәмәгә кунакка әйтәм, Илназ Габидуллин дип индеме? Бу шул татар малай мине. Мен әйтәм, юк. Менә читен түгелме шулай? Юк. Бутагач конкуренция да бар кебек сезнең арада, юк? Юктыр, конкуренция гомумән
андый конкуренциялар татар блогерлар арасында юктыр дип саныйм шәхсән мен инде. Һәм мин киресенчә менә блогерлар күбрәк булсын өчен башында без менә күпме блогерларны күтәреп җибәрдек. Үзебезнең аудиторияларны аларга җибәреп, үзебезнең видеоларны куеп бушка кеше сорыйдыр, син күпме рекламаласың моны куйганга дип. Һәм шул мәсәлән мин куйган блогерлар миңа язалар иде, миннән подписчиклар сорыйлар, кызыкмызга күпме түләдең дип әйтәләр дип. Бер тиен дә алган юк иде. Абсолютно бесплатно. Минем теге шәхси үземнең теләгем иде бу. Татар блогерлары үссеннәр, татар аудиториясе, татар телен яратучылар интернетта үссеннәр өчен. Бу күбрәк милләт өчен эшләнгән. Әлбәттә, әлбәттә. Яшьләр өчен дип әйтәләр. Күптән түгел Гүзәлнең туган көне булды. Нәрсә бүләк иттең? Диплом бүләк иттем. Идеаль хатын кызга дигән, анда кызык сүзләр дә бар иде. Мин дә сорадым аннан бик күп нәрсә бүләк итәргә дип, моңарчы телефон да бүләк иткән идем инде, сәгатьләр дә бүләк иттем, смарт сәгатьләр, Apple Watchlар. Быел сорадым нәрсә бүләк итим дип. Ул аер бер әйберен дә әйтә алмады. Мин дә шуңа күрә әзрәк оригинал подход белән просто так акча биргәнче әйтәм, оригинал подход белән диплом язаттым шундый идеаль хатын кызга дигән. Анда кызык сүзләр яздым инде, нәрсә өчен бирелә, теге дипломда бит нәрсә өчендер бирелә. Мин монда яздым инде. Мин үпкәрәткән вакытта тиз оныткан өчен тик телефонның парольләрен, Сбербанк карточкасы парольләрен яхшы исендә калдырган өчен дип инде. Һәм шулай инде шундый чыгарттым сертификат сумманы язып. Әзрәк булай просто конверт белән акча биргәнче әйтәм, әзрәк оригинал подход белән дип. Фикер йөртеп. Ул сиңа да нәрсәләр бирә? Туган көндә 23 февральгә носкилармы? Юк, носкилар түгел. Гүзәл шулай ул бик креатив кеше дип әйтәсе килә, аның идеялары башында, аның Мин әзрәк менә булай тотып тормасам, аны ул бик актив дип әйтәсе килә инде. Без ул яктан әзрәк ни дигән? Капма-каршылыкта шикелле. Мин чөнки җирдә яшим, ә ул шып йөри дип әйтәсе килә инде әзрәк. Шып йөри дип әйтү дөрес түгел, но хыялый. Аның күп хыяллары, күп идеялары, аның прям ташып тора, ул тик кенә утыра белми. Бүләк иткәне бар микрофон миңа кыйммәтле. Мин бер заман YouTube'ка выпусклар чыгара башлаган идем, шуның өчен инде ул вакытта мин кешедән алып торып төшәдер, менә кешедән алып бирмә дип, туган көнгә бүләк итте инде. Стабилизаторларында гомумән тырышам менә минем эшчәнлеккә кирәк әйберләр биргәйме? Мин аңа кухняга инде әйберләр алып бирәм. Кирәкле бөтен гаиләгә только. Шуңа күрә быел андай бүләк күп бирелде, хәтта поводсыз дагы анда мәсәлән грилләр, всякие анда микшерлар, төрле нәрсәләр алганам торды. Шуңа күрә туган көнем әйтәм, нәрсә аларга соң, нәрсә аларга? Үзеннән сорыйм, сәгате бар мәйдан, телефоны бар, нәрсә интерген, наушниклары бар мәйтәм. Тагын нәрсә бирәсең инде? Тоже ул бик проблема. Машина биргә акча юк мәйтәм. Машина бирергә рәхәтләнеп, ул хәтле акча бар. Гаиләдә машина бармы сезнең? Бар. Икегезгә бер машина. Гомумән ул машина булса руль артына утырырга әзерме? Син утырта алыр идең. Тракторларда йөргән кыз. Аның трактор правасы бар. Шуңа күрә анда без проблем. КамАЗда йөртә ул. Авылда пешән вакытында без иратлар астан тиебез, Гүзәл КамАЗда. Менә курку юк аның. Юк. Аның әйтәм бит, ул сельский уеннарда катнашадыр, Татарстандан яклап инде. Һәм шунда аларның уеннарның бер төрендә тракторда экзамен биргән шикелле инде. Парковаться итәсең анда, грузны алып китәсең күтәртеп, шундай бөтенесен эшли белә андай белән булдыра ал яктан. Менә син бүген әйтеп киттең, хәзер үземне күбрәк балага багышлыйм дип әйме. Әти булуыңа да бит инде синең 1 ел булды. Ничек менә нинди хисләр? 1 елда 5 ай. 1 елда 5 ай. Бүген чәзе? Бүген 17-се. Бу иртәгә 5 ай була. Нинди хисләр? Хисләр бик сөенечле инде. Мин әле дә хәтерлим. Төнлә Гүзәлне алып киттем. 7-нче поликлиникага без инде договор буенча акча түләп эшләдек инде анда. Бүтән үзебез прикрепляться иткән поликлиника белән түгел. Бүтән поликлиникага инде кешеләрнең тәкъдиме буенча шәхси врач белән нитүзеп инде договор төзеп төнлә алып киттем. Борчылып төне буе йоклап булмадан да икенче көнне эшкә киттем. Хәбәр юк Гүзәлдән бер нинди. Һәм шалтыратам, язам, бер нинди хәбәр юк инде в общем. Борчылып киттем поликлиникага. Кирдем нигә? Регистратурага инде сорыйм аннан кызлардан борчылам, менә шулай кыз алып киттеләр. Хәбәргә чыкмый дип инде. Борчылмагыз, значит, рожает диләр. Димәк, бала таба диләр инде. Анда телефон белән алмый, борчылмагыз диләр.
Ярар, мен шығып кеттім, поликлиника қоршында күтіп отырам. Кіріп әйткенлер өзәлге ерегіз бір шылып келген анда деп, ол мен аяз жібердім шында міне 12-де бала туды деп енді. Телефонның маршрутыға янында болмаған енді, шыл врачта кіріп әйткешкіне бітіріп берген тәне маған телефонын. Мен шында сразу жылап жібердім енді, көзден яштар кетті тіге. Шаны болмайды мен аның үшін, әлі анары баланы көргеш, әлі ол барыбір тіге әти болдың деп әйтеу бір әйбір, енді баланы қолда тұту екінші хислер. Тағын тіге мына көзден нелер келе башады. Міне бүгінгі күнде бұл хислер тағында орта барамыз. Сен бетінде баланың ақырындап өскенін көресің, адымнарын, сөйлеше башлауын. Әлбәтте орта, но қазір кішкене вақытындағы шекелі шолай қолда тұтып қышақла беріп болмай, секіре бүтін жерге шаба дегенде ортынан қоп тұтып болмай. Ол хислер гіл ортып тұра, әгер де ол сеңа әтті дейміндірсе, іштен қойтқанын күтіп тұра, мен ешіктен ашып кете башлауға, ешікті міне келіп баса, балай күтіп тұра, менің кіргеннен ол бетінде шындай дегені сүйініш деп айтасы келе. Бұмын мен өзім бек яшли келешінде әтесіз қалдым, 18 яшында. Хам менің ең зор тілегім еденді, әте деген сөзін ешту. Өзім айта алмағаш, теге шындай сөзін ешту. Нешек міне әтесіз қалды, міне мен мұны интервьюларда әлі бек ешеткен жоқ, көрген жоқ, нешек келіп шықты ол, өз өлімі білем ме? Үш қарыфлі, ауырты, операция сарғап кеттілер, барып шықмады, уже сондайлар енді, ауыл кішісін өзің барасың бетін. Бүті деп ересің, өзімізді шолайынды. Соңғы барып шыққанша ақарлы ересің, уақытында көрінмеуінің себебі енді, операцияға барғаш, анда ашып қарағандар да уже толқы жоқ дегенлер, шындасын зақтырмады енді. Әти болуың темасын дауам етеге ме? Әкірінеп күні бетін ешті бара, бір бізде ешермей, ұлығайабыз ғана. Екінші бала тұрнайынды планлар yok mu? Бәлкі көзелге сен әкірінеп күні мәмекет кәсіңдірінде? Әліге yok. Шынки көп күш айтайын, менің дұслар, кімдердің балалары бар. Екінші баланы алып қайтсаң, бірінші балаға иқтибар бета деп. Шуан көрі әлі біздің... Сен маға шанасың? Шолайдар деп ойлаймын мен. Чүнки бір балаға әлі иқтибарын жеткер бітіріп болмай, бары бір нешіккіне тілесің деген. Ама гіл нәсәдір ертерге бүтінісін көрсеттерге, бүтінісін шәттірге керек, үйреттерге керек бүтін әйберін анда. Олым бекер ота китаплар біле отырғанда, рәсімге түртіп, нәрсе бүтінісін көрсетіп. Шуан көрі екінші бала болса, бұларыны ішлеп, жетшіріп болмай деп ойлаймын мен. Әзірек өскенін көтерге. Қиялда, ғойлада, сенің ғойлада неше бала болуын тілесің? В идеале. Ким дегенде екеу енді. Ким дегенде екеу. Аллах тағала көмі берайында шул хәлі болар ала берсе. Бәлки кімнәрдір білмейдір, ләкин сен бит әлі жыршы да, рэпер. Махаббат сықмаған, екеу таптық айда. Сен риза болса, башсада болыр әйбәт. Ярату турында сөйләмәм башқаларға. Сенің үшін янах менің йөрәгем яна. Сен шундай талантың бар бит, нишләп? Шундай шәп кенә матургына барайы, нишләп рэпер буларак сен күренмисең? Ташларга булдың бу эшне. Рэпер буларак күренмәүнең иң төп сәбәбе ул инде илһам бетте. Шигырьләр язмый башладым. Башта ул рэпер булып китүнең сәбәбе дә шигырьләр язуда иде. Мен Телне турып шигырь язуларың булган синең. Иң беренче шигырьне шулай яздым. Ул бик кызыклы иде минем өчен. Шундый шоковый состояние иртә белән чынлап та карыйм, чынлап та шигырь язганмын. Мин гомумән аңарчы бер шигырь язган юк идеге. Һәм ничек языласын, ничек рифмалар бер нәрсә белмидерем. Менә ул вакытта ничектер йөрәк шуны таләп иткәндер инде. Минем гомумән җырда бар йөрәгеңне тыңла дигән. Һәм йөрәкне менә һәрбер кешегә дә киңәш итәм йөрәкне тыңларга, йөрәк кушканча эшләргә. Иногда, мин хәзер күбрәк баш кушканча эшли башладым, конечно. Йөрәк кушканча хәзер уже авыррак. Олган сайын акылга күбрәк таянасың. Гомумән татар халкы татарча рэпка әзер микән? Бу бит әзрәк кенә үзгә. Ул вакытта татар рэпы бик популяр иде. Безне менә бөтен дискотекаларда эстрада җырчыларын чакырмыйлар иде, именно рэп укучыларын чакыралар иде. Татар дискотекаларында без кайларда гына чыгыш ясамадык, нидә дискотекаларда кайларга гына йөрмәдек. Ул вакыт өчен бик популяр иде. Һәм бер шул
2013 еллардан соң бітті. Бір рэпер да калмады. Менә мин нәрсәдән игътибар иттем? Бездән улырак рэп укучылар ул вакыттагы бөтенесе гаиләле булдылар даган и рэп бетте. Шул рэп шаукымы вообще тынды инде. Кемнәр менә рэп укып йөрде ул вакытта? Аннары килеп чыкты Нурминский. Татарча рэп белән. Ул бераз шаулап алдырагын рус теленә китте. Һәм бүгенге көндә тагын деген ничектер татар рэпында андай селкенүләр шул Шәкүр чыгара инде әллә нигә бер җыр, елга бер икене. Мин аны бик яратам аның җырларын. Ничектер шуның җырларын тыңлап илһамланадыр дип әйтәм инде. Ул сал чыгара инде шулай ук. Аның стиле шәхсән минем өчен якын түгел, бик шабытмый дип әйтәм инде андый стиль. Кейру, бармак белән генә санарлык хәзер Казанга каршы. Менә мин шәхсән минем ул рэп яздырган вакытта элек мөмкинлекләр юк иде. Кулга телефон диктофоны ул вакытта әле кнопочный телефоннар, шуның диктофонына яздырып, ниде Adobe Audition'нарда сводить итеп җырларны шулай эшлидер инде. Микрофоннарда юк, бер нәрсә юк. Беренче җырны мин яздырдым Балташка барып, әти барды ул вакытта, дисән иде әле, яшендә, Ленар яшен. Рэпның укый да белмим, нитә дә белмим, теге нәрсә икәнен дә аңламыйм. Просто килде, менә әйтәм, рэп яздырасы килә. Ул миңа рифмаларга ничек ятырга өйрәтеп, теге музыкаларны үзе язып шулай беренче җыр шулай килеп чыкты инде. Аннан соң акча түгеп йөреп булмас миңа әйтәм. Студияларга бит үзең беләсең, акча түләргә кирәк. Телефон диктофонына язырта башладым инде беренче җырны. Ул вакытта продвигация итәргә дә мөмкинлекләр юк иде. Просто шул үзеңнең якын кешеләрен тыңлыйдыр инде, кемнәр менә чынлап та сине белә. Аннары Казанга киткәч инде монда бераз үстек, студияларга йөреп, теге акча җәлләмичә студияларда языта башладык инде җырларны, сыйфатлы җырлар, шул җырлар белән чыгышлар ясап, шул чыгышлардан кергән акчаларга тагын җыр яздырып шулай йөри башладык. Тик шулай дагын продвижение ягыннан, бу җырларны үстерү ягыннан, үземне үстерү ягыннан ул вакытта менә бүгенге көнгә шикелле мөмкинлекләр юк иде. Бүгенге көндә минем күп аудитория бар, минем артта торучы теге кешеләр күп дип әйтәсе килә инде. Тик менә илһам юк, язып булмый. Берничә булмый. Кайтыйк әле Кукмарага. Вакытта улына еш буласың монда. Җәй көн атмасаен инде. Хәзер кышка ушкач. Хәзер кышка ушкач, авылдашлар кимәгәч, 2 атнага бер Чик кимәсә инде кар ягады. Кеш кирей. Җәй көне бит монда, мәсәлән, пешәннәр кайтасы гел, оннар ташыйсан да, нәрсәдер шундый вакыт яш күп дип әйтәсен. Вакыт як түгел, зур эшләр киресенчә. Бакчадан да әйберләр утыртасы, чәчәсе, шүплисе дигәндә. Шуңа күрә җәй көне инде атмасаен кайтырга тырышабыз. Хәзер кышка килгәндә инде эшләр кими. Шуңа күрә атмасаен кайтып йөрү куркыныч тагын, бала белән дә генә теге машинада авариялар бик күп дигәндәй кайталар кими инде кышка таба. Син менә үзеңнең историяларыңа куеп барасың. Җәй көне иде бугай ул. Сезнең авыл бик матур, анда заманча брусчаткалар, күл бар име? Бу Кукмараның җитәкчесенең шундый тырышлыгымы, яисә авыл халкы шулай ясыймы? Чөнки мондай авыллар юк диярлек бүгенге көндә. Мен аны язылышlarda күп яза инде. Хәтта шәһәрләрдә мондый ниләр юк дип язалар инде. Теге безнең шәһәрдә мондай беләр юк, сезнең авылдагы шикеллек дип. Бу инде иң беренче чиратта безнең колхозның председателенең хезмәтедер дип уйлыйм инде мин. Чөнки югары дәрәҗәдә республикада бик танылган кеше һәм инде аның элемтәләре шушы эшләрне башкарырга булышадыр. Һәм инде әлбәттә авыл халкы. Булар теге үзара салым акчаларына җыелган акчаларда керә инде, эшмәкәрләр акчалары да керә шулай. Салымны бөтен авылларда җыела, ләкин ул кайда бөтен җиргә Мин әле бер сюжет ташлagан идем шундый. Менә әйтәм, сельсовет белән сөйләшеп инде, нәрсәләрне менә шулай эшләдек. Күрсәтәсе килде инде, үзара салым акчасына әсәр эшләнгән. Анда күпме брусчаткалар салынган, күпме паркларга әйберләр куелган, балалар өчен ниләр кайтартылган, анда турниклар, спорт площадкалар ясалган. Бик күп эшләр инде гомумән, чишмәләр яңартылган. Мин кертеп куйдым шуны, и бөтен кеше яза. Бездә җыябыз бу салымны, безнеке кая китәм икән диләр. Мәйтәм, менә сельсовет нигездән председательдән сорагыз, мәйтәм. Мин бит теге бүтән ниләр өчен җавап бирә алмыйм, мәйтәм. Шәритажлы ике. Бәлки. Бездә дә бар шәритажлылар. Но халык өчен дәгән Эш башкаралар. эшләнгән әйберләр күбәя халык өчен дә. Гомумән ничә уйлыйсың, менә якын киләчәктә татар авылларының киләчәге бармы? Киләчәге булыр микән безнең авылларның? Чөнки күбесе бетеп бара бүгенге көндә. Эш булса була инде. Эш булу кирәк.
Ауыл жерінде халыққа эшләргә эш булса, акча булса, яшәү өчен бөтен мөмкинлекләр дә бар. Бөтен кешегә ут кергән, су кергән, газ кергән, интернет кергән, бер кая чыгасы да юк, берничесе юк дигәндәй, утын ягып, урманга утын ягып, утын әзерләп, печкә утын ягып яшисе түгел. Бөтен мөмкинлекләр бар, шул менә эш мәсьәләсе инде. Әгәр дә эш урыннары булса, авыл җирендә 20-30 мең акча алып эшләргә бик яхшы дип саныйм инде мин. Ул бездәге 60 мең кебек була инде. Анда Шулай бер була, үзенеке, шулайрак, аласы түгел, дәсе түгел. Менә бу сораулардан чыгып та, син бездәге Татарстандагы сәясәттән канагатмы? Россияны әйтмәбез, Әлбәттә. бездәге. Әлбәттә. Мин теге әйткән бар инде, күп җирләргә йөргән бар. Шул ук Кировский районнарга чыгып киткән бар анда, Киров өлкәсенә, чыгып киткән бар Шиләбе якларына, Башкортстан якларына. Ул якларны карыйсың һәм Татарстан белән чагыштырып карыйсың. Моның электрдә әле зурлык анда аерма. Ул юлдан гына даже сизелә. Юлдан гына. Менә шул ук без Купмарадан шул Киров өлкәсенә якын торабыз бит. Купмарадан Вятский полянага кирип китүгә анда теге нидә шит нидә йөргән шикелле, шит планетада йөргән шикелле, анда вообще гомер буе шул булды. Аны ясыйлармы, ясамыйлармы, аны белмим дә мин. Шул ук юллар белән генә чагыштырсаң дагы теге әйтәләр бит инде, урлыйлар, бездә дә урлыйлар дип, нәрсә дип. Мин әйтәм, урласалар дагы, нишәсәләр дагы, бездә барыбер теге халык өчен тырышалар, халык өчен эшлиләр. Шул ук мәсәлән, хәзер район җирләрендә, авыл җирләрендә бик күп парклар, бик күп ял итү урыннары ясыйлар теге халыкка. Авыл җирендә ул бик кирәк әйбер булмаса дагы, район җирләрендә кеше теге ял итергән, итергә чыга. Авыл җирендә күпсенчә кеше теге эш белән бит инде мәшгуль. Юк, әле алай түгел. Менә мин үзем дә Дәван янына авылга кайткач, узган ел шаккаттым. Узган ел кайттым, быел да кайттым инде, былтыр шаккаттым. Шундый зур итеп, анда инде 3 в 1 диләр алар аны. Баскетбол, футбол, хоккей площадкасы, спорт, шундый зур спорт площадкасы. Утыргычлары бар, мәйданчыклары бар. И һәм балаларым да Бездә дә шулай. көндез дә, төнлә дә авыл зур булмаса да. Олы кеше өчен әйтәм инде менә теге. Мәсәлән, безнең авылда инде күршедәге яшәүчеләр әйтә инде, моннан теге бер әйләнсәм, мине эшсез дип әйтерләр инде дип уйларлар инде дип, теге шундый фикерләр ишетергә туры килә инде. Шуңа күрә авыл кешесе бик андый менә шул йөрсә, бер-ике әйләнә инде кич белән кеше күрмәгәндә дип, шыпырт кына теге сахаслап кримәл дип ул ягы бар инде аның. Менә район җирләрендә ул бик кирәк инде андай әйберләр. Безнең мәсәлән үзебезнең Купмара районындагы ул яктан бик каты эшлиләр хәзер. Безнең район җитәкчесе инде, яңа җитәкче килде бит инде, яшь җитәкче. Ул килгәч инде менә район шулай ук бик нык үзгәрде инде безнең. Яңа эш урыннарында, яңа заводлар төзелделәр анда. Күпме генә парклар, күпме матур урыннар, яңа кибетләр, нәрсәләр генә йокты. Ул яктан бик ала китте районыбыз. Берничә ел эчендә дә бу менә үзгәрде. Россия күләмендә алсак, сәясәт ошыймы бездәге? Менә шушы Шиләбеләр, инде. Шиләбегә барып кайтканнан соң мин инде шаккаттым. Андагы теге җимерек биналар, шул ук менә Бауман урамы шикелле үзәк урамнан барасың, урамның исемен хәтерләмим инде, шундый ук машиналар йөрми торган урам. Анда ян-якка карыйсың, анда бернинди яңа өйләр юк, беткәнчә иске өйләр. Бәлки ул каядыр шәһәр читендә бардыр яңа домнар. Мин мәсәлән, без үзәктән күпме йөрдек анда, аэропортлардан килдек, самолеттан чыккач инде таксилар белән юл буе карап бардым, кызык бит инде яңа җиргә килгәч. Бер менә андый яңа ниләр күрмәдем мин. Гел шул 5 этажлы, иске йортлар инде. Ул яктан минем уйлавымча теге ничектер анда яшәүчеләр, әгәр дә безгә килеп карасалар, аларга ни булыр иде, обидно булыр иде. Безнең кайтып тормаслар иде шунда. Безнең яшәгәнне күрсәләр. Шул ук менә Башкортстаннан монда килүчеләр күп бит инде күченеп. Анда безгә шамый диләр инде. Казан күпкә нирәк, Татарстан күпкә рәхәтрәк, тикәрәк дип әйтәләр инде. Шундый теге шәхсән минем андый фикерләр ишеткәнем бар инде. Ул яктан. Шуңа күрә Россия күләмендәге сәясәт инде аны теге ничек әйтим инде. Мине бик устроить итеп бетмәгән яклары да бар. Устроить иткән яклары да бар инде. Устроить иткән яклары нидирәк мәсәлән? Шаган яклары. Шаган яклары кызык сорау. Алар юк. Юк, алар бар инде, җапмасын. Мин әгәр дә шаган яклары булмаса, бөтен җиргә киткән булыр идем, наверное. Нишә бездә менә шулай үлә бетә барган
субъектларга булышмыйларсың? Менә ул ягы бик кызык сорау. Үзәккә барып таша бит ул безнең акчалар. Әйе. Ул үзәктән киткәндә миңа калса аның бик әз генә суммасы килеп җитәдер дәген, шул әз сумманы җайлап кына, майлап кына салып куялардыр. Шуңа күрә шулай яшиләрдер бәлки. Мин теге әйтә алмыйм инде. Менә нәкъ шулай була дип. Мин үземнең фикерем шундый. Анда барып җиткәнче бик киме бетәдер ул. Андый суммалар. Барып җитсә. Барып җитсә, ансы да бар. Ну, җитүен җитәдер инде, булса да. Анда бит барып җиткәч тәген җитәкчесендә җитәкче утыра. Аларга да бит кирәк яшәргә. Бездә безнең тапшыруда шундый бер традиция бар. Килгән кунак алдагы кунакка сорау биреп калдыра. Син үз соравыңны бирерсең. Аңа хәтлек Гүрсә апа Шахпан килгән иде безгә. Ул шундый бер бик матур фәлсәфи сорау биреп калдырды. Бүгенге көндә китап уку һәм укымау киләчәктә ничек тәэсир итәчәк безнең киләчәккә? Иң беренче чиратта тел байлыгы бик нык кимиячәк. Китап укымасаң инде. Үземнең дә менә мин башта шигырьләр язганда бик ярата идем китаплар укырга. Төрле Шыңгыз Айтматовның китапларын, Халит Акташның шигырьләрен. Һәм бер заман менә китаплар укмый башладым. И шигырьләр дә язмый башладым. Илһам да бетте, ничектер тел байлыгы да бетте дип әйтәм инде. Рус сүзләре кысыла менә кызганычка каршы сөйләшкәндә. Элек алай кушылмыйдыр рус сүзләре, әле блокны башлап җибәргәндә дә кушылмагандыр бәлки. Миңа күп кеше язадыр инде синең белән менә шуның өчен генә карыйм, шып-шын татарча сөйләсәң дип теге. Хәтта мисалда бар, бер төрек егете, ул Казанга килгән һәм менә шушы минем блоктан, минем сөйләүләрдән карап өйрәндем дип әйтте инде ул миңа. Мин әле видеога да яздырып алдым, аның белән күрешкәч, син ди кызу сөйлисең ди. И мин артка күчереп кире тыңлыйдыр инде сиңа ди. Аңлап өчен ди инде. Шул иң беренче китап укымау инде тел байлыгы кимүгә китерәдер дип уйлыйм. Кешенең сөйләм теле кимүгә. Ул менә булай аралашканда гына тел байлыгын баетып булмый. Китапта ул язучыларның икенче анда сөйләм телләре. Һәм синнән киләсе кунакка. Анда кем килә? Ансын әйтмәйбез. Кызык. Нәл кемгә дә шундый универсаль сорау булырга тиеш инде. Минем менә башка килде. Бер идея, без бит инде авыл тематикасы турында шактый гына сөйләштек. Һәм син миңа биргән идең кызыклы сорау. Авыллар яшәрме дип. Минем әйтеп калдырасым килә, киләсе килгән кунакка шул син биргән сорауны. Авыл җире яшәсен өчен Нәрсә эшләргә кирәк? Аның фикерен ишетәсе килә. Ул да шул эш булсын дип әйтәчәктер инде. Шулай микән? Алайса бүтән сорау биргәнме? Әйтик, Айса эштән кала. Нәрсә эшләргә кирәк? Тагын ничек кызыктырырга авылда кешеләрне, чтобы авыл җиреннән китмәсеннәр өчен. Менә шундыйрак сорау. Эштән кала. Һәм блиц сораштыру. Да блицлар да бармы әле? Әйе. Бу ахырына якынлашабыз. Ахырына якынлашып киләбез әкрен. Аллага тапшырып. Популярлыгыннан файдаланганың бармы? Булгандыр. Ничек? Ничек дип, шул мәсәлән, шундый не булганы бар инде. Мин теге үзем теләмәсәм дә, шулай килеп чыга, мәсәлән, хезмәткәр туктата, ГАИ хезмәткәре, кызык-мызык син менә әле. Ярар бар инде. Бу файдалану дип аталар инде, но мин үзем теләмичә файдалану инде бу теге. Үзем нитмичә дәген. Блогер булу ул дәвам итеп бетерәсең инде. Ул бик зур җаваплылык. Илназ Габидуллин бер кайчанда нинди контент урнаштырмаячак? Бу теге рекламадан тыш контент турында бара видеолар. Берәр нинди трэш бара торган берәр нинди анда. Теге хәзер трендлар күп бит инде. Мәсәлән, бер дурага берәр нәрсә эшләгән, бөтен эшне кабатлый башлый. Шундый менә берәр дурак эшләгән эшне мин эшләмәячәкмен. Гүзәлдә иң яраткан эш сыйфатың? Сыйфат. Сыйфат нәрсә ул? Ягымдылык. Тырыш булу, юк, бу шаяру иде, мин булай әйттем инде. Ягымдылык, тырыш булу. Һәм куйган максатына ирешә белү. Пифагор теоремасы нинди? Пифагор. Белмим. Кәчмеме? Юк. Алгебра белән бик авыр иде. Минем неләр теге. Дуслык. Шул геометрия белән дә бик авыр иде, физик белән дә бик авыр иде. Хотя мин
энергия университетта физика белән бик кирәк иде миңа. Телефонсыз күпме тора аласыз? Ничә көнме, сәгатьме? Мин торга була инде, көнләп тә торга була. Анда проблема юк, әгәр дә эштән кирәк булмаса, мин блоксыз да әзрәк ял итеп алу кирәк. Мин анда яллар ясыйм үземә. Кайчандыр әле менә элеккеге үземнең шул шигырьләрне карап утырганда, күптән түгел, берничә көн элек, шундый статуска тап булдым, шундый статус куян булганмын 2013 елларда ялгышмасам. Кайчанда булса, мин үземнең улым белән бер бәхетле фотобызны куячакмын дагын, һәм бер кайчанда онлайнда булмаячакмын дип инде. Менә шул көн бәлки килеп җитер бер кайчан. Чөнки туйдыра, бик нык туйдыра, бик күп энергия ала. Һәм мин гомумән бер төрлелекне яратмыйм. Һәм гел нидә булса эзләнүдә, шул ук менә рэп стилендән дәген башта башладым, бик кызыгып, янып тамамладым. Шул блогерлык белән дәген андый хәл булмый дип әйтеп булмый. Андый хәл булмас дип. Бүгенге татар блогерларына нәрсә җитеп бетми? Оригинал идеялар. Минем үземә дә җитеп бетми. Барыбер карыйсы килә, кешенекен итәсе килә, кабул итәсе килә, кешенекеннән карап үзебезчә татарчалатып итәсе килә. Шул оригинал идеялар җитми дип уйлыйм. Үзеңнең иң зур уңышың? Гаилә кору, өйләнү, улым туу. Үзеңдә нәрсәне үзгәртер идең? 3 ай булса. Мин үземне идеал кеше дип санамыйм инде, тик үзгәртәсе килгән әйберләрне мин үзгәртеп бетердем инде. Нәрсәләр? Начар гадәтләрне ташладым. Бу тартумы? Эчү? Ага, тагы берәү? Шул. Гулять булсын. Гулять, онсы. Беренче урында онсы. Бездә гадәттә кунаклар ахырдан теләкләрен җиткерә. Менә сиңа бүген шундый сайлау мөмкинлеге бирәбез. Син ничек нәрсә телисең? Теләк әйтергәме? Рэп укыргамы? Яисә башка үзеңнең фикерләрең бармы син? Рэп укырга текстларны хәтерләмим инде. Мин бер шигырьне укып китә алам. Үзем язган һәм бу минем иң соңгы язган шигырем. Язган булганмын 18 елда 17 октябрь. Аңарчы 3-4 ел шигырь язмаган булганмын дип язып куйганмын әле. Бу шигырь бик халык яратты, хәтта моңа менә үзенчә шундый күп бит инде блогерлар шигырь укый торган. Үзләренчә шушы шигырьгә төрле видеолар төшерделәр укып. Укып китәм, карап укыйм, я ачыламассыз. Калынрак киен, көз салкын тимәсен. Гәрчә син барсын, үзең дә яхшы беләсең. Алда кыш көтә. Әйе, ул салкын тик саф. Ә минем нишләптер күңелем калды бушап. Иртәрәк ят бүген. Уйланма, лаек түгелмен. Мин бер көнне килермен дә кышып үбермен. Иштәсеңме, көчлерәк бул көннән көн шит кешенең җилкәсенә башың салма, бел, якыннарың белән дөрфа булма, бар да үтә, кара көннәрдән соң бит. Кара көннәрдән соң бит, якты көннәр дә җитә. Бул җиңел, кайгысыз, хәсрәтсез, ирекле, көз әшәке дисеңме? Ул минем кебекме? Соңгы тапкыр, белмим, бәлки бу төштер, безнең карашлар бер ноктада күреште. Тиздән кыш, ак төс, сафлык күрәмсең. Калынрак киен, әлегә көз, салкын тимәсен. Шундай шигырь. Бу кемгә багышланган иде? Әйтмим. Бер яратып бергән кызык аслын. Шуңа күрә дуслар, урамда көз, кыш якынлашып килә. Калынрак киенеп бирегез, авыртмагыз. Бүгенгә без сезнең белән саубуллашабыз. Бүген бездә кунакта кызык-мызык Илназ Габидуллин иде. Рәхмәт, бик күңелле булды. Барыгызга да уңышлар. Кемнәр ахырына хәл карап утырды, бик зур рәхмәт. Сау булыгыз. Пока-пока.